Мехим шыр башланганчы дәүләт техник күзәтчелеге инспекциясы алдында авыл хуҗалыгы культураларын шәшүдә катнашачак барлык үзйөрешле машиналарны һәм тагылмаларны тикшереп чыгу бурычы тора. Расланган график нигезендә 1 апрельгә кадәр районның авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә һәм крестьян фермерлык хуҗалыкларында тракторларга һәм аларга тагылмаларга ел сайын уздырыла торган техник карау уза. Бүгенге көндә районда язгы кыр эшләренә әзерләнү эшләре бара. Шул исәптән техниканың әзерлеге тикшерелә. Әлегә график буенча безнең техосмотрлар МТС Центральная, Илеш хуҗалыгы, Максим Горький, МТС Илешевская, училищеда һәм берничә фермерда үтте. Әйтергә кирәк, әзерлек кыштан ремонт эшләре оештырылу сәбәпле техниканың әзерлеге яхшы. Район буенча барлыгы 396 берәмлек трактор теркәлгән. Аларның 330-ның язгы кыр эшләрендә катнашуы планлаштырыла. Шушы көннәрдә бик күп техникага ия булган урожай токымчылык заводы җәмгыятендә дә тикшерүләр узды. Бүген безнең хуҗалыкта техник караулар үтә. Бүген безнең Росинтезор системасында 99 берәмлек техника учетта тора. Шулар бүген һәр бөтенесе дә техник карауга бастылар. Алар 100% техосмотр үтер дип уйлыйбыз. Шулай ук тагынма инвентарьларда бүген безнең басуга чыгарга әзер, һәрберсе ремонтланып, әзерлек сызыгына куйдылар. Әзерлек тикшерүләре башланганча аларны да чыгарып тезеп әзерләп куярбыз дибез. Бүгенге елда инде без менә Хорш чәчү комплексы алдык, Хорш фронты һәм Вальтер тракторы алынды, яңа Вальтер тракторы. Шушылар һәрбер техника механизаторлар белән комплектланган 2 смена эшләячәкбез чәчүдә. Барысы да үтәп чыгарбыз дибез инде. Техник күзәтү документларны тикшерүдән башлана. Төп игътибар әлбәттә тракторларның хәвефсезлегенә бирелә. Кабинада аптечка, янгын сөндерү җайланмасы һәм авария тукталышы билгесе булырга тиеш. Аннары инде инспектор иң мөһим эшкә керешә. Транспорт чарасын хәрәкәттә тикшереп карый. Һәрберсенең тормоз системасы, руль идарәсе тикшерелә. Әгәр дә инде бернинди дә дәгъвалар булмаса, техник күзәтүне үтү турында таныклык бирелә. Бүгенге көндә безнең техосмотр урожай хуҗалыгында, бу безнең районда гына түгел, республикада техника күләме белән иң күп техникалы хуҗалыкларның берсе булып исәпләнә. Ул республикада энергонасыйченность буенча 2нче урында тора. Әйтергә кирәк, бу хуҗалыкта соңгы елда күп кенә яңа техника алынды. Булган учетта торган техникаларның 44% соңгы 2-3 ел эчендә алынган техникалардан исәпләнә. Әйтергә кирәк, алар барда механизаторлар белән комплектлаштырылган, сельхоз машиналары әзер, алар бүгенге көнне чәчүгә чыгарга әзер дип әйтергә кирәк. Алдагы көннәрдә дә башка хуҗалыкларда да шушындый ук тикшерүләр көтелә. 2 апрельдә районда узачак агроконференцияда әлеге мөһим эшкә инде нәтиҗәләр ясалачак. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.